тавыш. Аннан иртә белән торып, теге болай итеп йөзен ачып, авызны крокодил авызы хәтле ачып, бу эшне кем эшләргә тиеш, бу бәхетне кем создавать итәргә тиеш дип, иртә белән бер өч сәгать, кичкә өч сәгать разборка ясау ул мәхәббәткә керми. Менә Алланың рәхмәте булсын оештыручыларга, бүген менә гаилә кыйммәтләре, теге гаилә корыр алдыннан яшьләр нәрсәләр эшләргә тиеш дип, шушы шушындыйрак очрашу монда оештырганнар. Менә бу бик кирәк, бик әһәмиятле дип саныйм мин. Чөнки бөтен дәүләтнең, бөтен хөкүмәтнең нигезен гаилә тәшкил итә. Әгәр гаилә тыныч булса, ил дә тыныч була, алга китеш тә була. Кешеләрнең бит инде һәркемнең бурычы иманлы булып килгән, иманлы булып үтү, икенчесе үзеннән соң, үзенә караганда моның хәтле булса да яхшырак бала калдыру. Менә бүген яшьләр начар, әхлак начарая дибез икән, димәк без Менә шушы икенче бурычны үтәмибез булып чыга. Менә һәм кызганычка каршы икенче бик авыр әйбер 50 проценттан артык гаилә таркала. Менә шушындый очрашулар күбрәк булса, яшьләр арасында менә шушындый гаилә кыйммәтләре, гаиләгә әзерлек, егет кеше нишләргә тиеш, кыз кеше нишләргә тиеш, аларны балаларыбыз белеп үссә, әлбәттә, 50 процент урынына аерылышулар 40 процент тора-тора 30-га калса, на кимесә, ул инде зур әйбер булыр иде. Күзең ачык булсын. Өйләндең, күрмә бер нәрсәне. Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, риза булып алгансың икән, хатының инәгә җеп күзли белмәсә дә риза булып тор, диде.